Менә бүгенге тормышыбызга бик шөкер итеп яшибез, Аллага шөкер. Балалар яныбызда, ыныклар, өченче ыныкчыкларыбызны күрергә Ходай насыйп итте, әлхәмдүлиллаһ шөкер. Тагын да балаларның балаларын күреп, аларның шатлыклы тормышларын күреп, яшәргә насыйп булсын, Ходаем, я Рабби. Бар да исән сау булсыннар, ыныкларыбызны, ыныкчыкларыбызны бик тә яратабыз. Исән сау гына булып үссеннәр. Бергә тигезлектә матур итеп яшәргә насыйп итсен. Безнең инде нәселдән элеккән килә, элеккеге дәвәниләребезнең әби бабайларыбыздан ул бит инде шигү. Без инде бик каты шигергә яратабыз. Дәвәни электән үк шиккән инде үз яшь вакытында, менә бу дәвәнинең яшь вакытында шиккән әйберләре. Без аларны инде саклыйбыз. Мин аны үзем мәйтәм тавып төшеп, мәйтәм истәлеккә калсын дәвәнинең дип, дәвәнинең шигешләре. Инде яни дәваннардан иярәнеп шиккән, мәсәлән, бу сөлгенә безнең дәвәни башлаган, әни дәвам иткән, һәм мин тагын истәдем виноградлар. Менә монда урыннары калды, шул урыннарга мәйтәм Диләрәгә үземнең кызыма шулай виноградлар шиктерермен дип торам әле менә шулай. Һәм безнең менә шулай тагын шундый сөлгеләр бар, менә бу сөлгебезне шулай ук саклыйбыз, прям күз карасы кебек саклыйбыз. Аны дәвәни башлаган, әни дәвам итеп бетергән, әни эше бетергән. Менә буларны да күршекләр белән үзләре эшләгәннәр. Безгә алар бик кадерле. Менә бу куялыкны, әни әтигә бүләк иткән булган шигеп. Инде үземнең кызыма да өйрәтеп калсам, инде шулай ул да шулай яратып эшләсә иде, әлеге эшне мин дәвәнидән өйрәнгән кебек, шулай дәвамлы эш булсын иде. Камил абый, көчле хатын-кыз белән яшәү авырмы, җиңелме? Җиңел инде, көчле хатын-кыз белән. Чөнки бөтен эшне дә бергә эшләгәчтән яхшырак. Ну, бергә җиңелрәк, конечно. Бөтен эшне дә бергә эшлибез бит барсында. Ул ирләр эше дип тормый, хатын-кыз эше дип тормый, шунда бергә баралар. Бүгенге көндә, әлхәмдүлиллаһ шөкер, без бик бәхетле яшибез. Кызларыбыз үзебездән ерак тормый, шушында авылда яшиләр. Саф татар телендә сөйләшәбез. Балаларыбыз да татарча сөйләшә, аныкларыбызның да телләре татарча ачылды, Аллага шөкер. Татар милли гырыф-гадәтләрен саклап, татар халык ашларын пешереп, ашап, бик бәхетле яшибез бүгенге көндә. Әлхәмдүлиллаһ шөкер. Әтияне янәшәсендә шулай мәхәббәттә, хөрмәттә, шулай әлеге тормышта яшәүемә мин бик канәгать, әлбәттә бәхетле. Әтиянләр исән сау, Аллага шөкер. Үзем тормышта гаиләле һәм минем кызым да, Аллага шөкер, татар мөхитендә үсә, һәр көнне татар җырлары тыңлап, татар телендә сөйләшкәнне тыңлап, ул да шулай татар телене сеңдереп, татарча җырлап, татарча сөйләшеп яши. Без моның белән бик каты горурланабыз. Мин гомумән татар телен бик каты яратам, үз туган телемне, әтияни телемне. Мин Казанда университетта укыганда да урысча сөйләшеп үскән балаларга да, менә үземнең курсташларыма да татарча өйрәтеп бетердем. Алар соңгы курсларда татарча җырлар җырлыйлар хәтта. Һәм хәзерге вакытта да мәдәният өлкәсендә эшләвем белән мин моны бик каты күтәрәмдер дип уйлыйм. Һәр вакыт татар милләтеннән булган кешеләр белән аралашып, аларның гырыф-гадәтләрен өйрәнеп, шуны халыкка күрсәтү, бу минем өчен зур дәрәҗә, Аллага шөкер, шулай дәвам итәргә язсын.